MTV. Март яз айы булып саналса да, әлеге урамда яз дип әйтеп булмый. Җылы көннәр кайчан җитәр, анысын белмим. Әмма шуны төгәл әйтә алам. Яшьлек тавышы хит парады хәзер башлана. Хәерле кич, дуслар. Сезнең белән мин Диана Таҗетдинова. Бүген тапшыруыбызда резидентлар белән ашарга пешерү турында сөйләшербез. Киттек. Ни кызганыч, яшьлек тавышы хит парадында нибары 10 гына баскыч. Шуңа күрә аз тавышлар җыйган резидент белән сау булашабыз. Әлеге җырны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карабыз. Кайларда җаныем, кайларда йөрдең гомерем буена. Нидә сине мин күрмәгәнмен, син барлыгыңны белмәгәнмен. Нидә сине мин күрмәгәнмен, син барлыгыңны белмәгәнмен. Тапшыруыбызның күңелле мизгеле. Сезне премьера белән таныштыру. Дуслар, каршы алыгыз һәм тавышлар юллагыз. Очрашканбыз икән димәк бушка түгел. Бындай очрашулар булмый бит әлегел. Синең белән рәхәт дип әйтүләре буш булмаган димәк минең көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген, тоеп шатлыкларның һәрбер мизгелем. Безнең кебек паралар булалы ул сирәк. Синең сулышыңны тоя минем йөрәк. Өндәшми торсаң да бит мин аңлыймын. Тик янымдан гына китмә җаныкаем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген, тоеп шатлыкларның һәрбер мизгелем. Очрашканбыз икән димәк бушка түгел. Бындай очрашулар булмый бит әлегел. Синең белән рәхәт дип әйтүләре буш булмаган димәк минең көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген, тоеп шатлыкларның һәрбер мизгеле. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген.
Яшьлек тавышы хит парадында катнашучы җырларның язмышын сез генә хәл итәсез, дуслар. Яраткан җырларыгыз өчен тавышлар юлламый калмагыз. Тавышлар 1320 номерына тавыш сүзе һәм җырның коды белән кабул ителә. Алдагы резидентыбыз Тызари Саитның коды 130. Җаныкаем клибы сезнең экраннарда. Хыялымда җаныкаем, синең янда җаныкаем, күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Йолдызларны саныйбыз, алга барасы юлларның матурларын сайлыйбыз. Güzellikкә таң калабыз, алсу таңлар атканда, күбәләкләр кавыштыра бер-берсен таба ярлар. Уялмыйсың миңа карап, мин сине генә уйлыйм. Хыялымда җаныкаем, синең янда җаныкаем, күңелемнең иң түрендә Парадыбызга күңелне күтәрә клибы белән килеп кергән Динар Зарипов үзе бик яхшы пешерсә дә, әнисе әзерләгән ризыкларга өстенлек бирә. Әниемнең әзерли белмәгән ризыгы юк. Ул миңа авылдан атна буена җитәрлек ризык тутырып җибәрә. Шуңа күрә пешерү белән проблемалар юк дип сөйләде Динар. Keyifler bik uzgaruşan naşarını yaşarayık. Düşmanlarga sır birmişe uynap gelip yaşayık. Uynap gelip yaşayık. Ko'nglini ko'tarayık. O'zi bizini o'zi biz. G'imirini zaya o'tkazmik. Yerida qolsin izi biz. Ko'nglini ko'tarayık. O'zi bizini o'zi biz. G'imirini zaya o'tkazmik. Yerida qolsin izi biz.
болмай тиешле. Җиргә киләсе вакытын сайлап алмый шул кеше, сайлап алмый шул кеше. Эх, күңелне күтәрәйек, үзебезне үзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын эзебез. Сөйгәннәргә, жан дусларга кирәк без. Җырлыйбыз да бибез дә, уйныйбыз да көләбез, уйныйбыз да көләбез. Эх, күңелне күтәрәйек, үзебезне үзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын эзебез. Эх, күңелне күтәрәйек, үзебезне үзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын эзебез, гомерне зая үткәрмик, җирдә калсын эзебез. Минем өчен ашарга пешерү үзе бер иҗат ул. Бер үзең өйдә музыка куеп нидер пешерү, аның пешкәнен көтү, якыннарыңа ашату. Менә кайда ул пешерүнең рәхәтлеге. Әле җитмәсә, ниндидер яңа ризык әзерләсәң, кәеф күтәрелә. Алга таба да пешерү теләге туа. Киләсе резидентыбыз минем белән килешер дип уйлыйм. Әлеге сезне аңа бирик. Алма шәшәк еттерілі, башқаларға күзді самым, сүзіні көргеннен берілі. Эх, алма ғашлары, сайры сандуғашлары, сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Эх, алма ғашлары, сайры сандуғашлары, сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Alma bittul tügerek, şul tügerek işlerinde yaşık dostları birgelep. Eh, alma ağaçları, sayrı sandık ağaçları, sayrı, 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 sayrı sağındıra başladı. Eh, alma ağaçları, sayrı sandık ağaçları, sayrı, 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 sayrı sağındıra başladı. Alma bulsa şunday bulsun, birini bişke bülerlik. Dostlar bulsa şunday bulsun, senin işini ülerlik. Eh, alma ağaçları, sayrı sandık ağaçları, sayrı, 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 sayrı sağındıra başladı. Eh, alma ağaçları, sayrı sandık ağaçları, sayrı, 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 sayrı sağındıra başladı. Şəşək etdirili, başqalarına sözü də samim, seni görgəndən
sayırlı Halma ağaçları sayri sandık ağaçları Sayri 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 sağındıra başladı Halma ağaçları sayri sandık ağaçları Sayri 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 sağındıra başladı Dostlarım sizning bilen şat menim köngillerim Baba şulay şatlık bilen ütseydi ömürlerim Halma ağaçları sayri sandık ağaçları Sayri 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 sağındıra başladı Halma ağaçları sayri sandık ağaçları Sayri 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 sağındıra başladı Sayri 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 sağındıra başladı Sayri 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 sağındıra başladı Җырлы гаилә Альбина һәм Илназ Ханафиевлар икесе дә бик яхшы пешерә. Альбина күбрәк өйдә пешерсә, Илназ табигатьтә ит пешерергә ярата икән. Бер-беребезнең пешергән ризыкларын яратып ашыйбыз. Мин үзем итле ризыкларны яратсам, Альбина җиңел ашамлыкларга өстенлек бирә дип сөйләде Илназ. Turmuşumның яме, бәхетім син Рәхмәт булган өчен янымдан Йөрәгемдә сагышылар тарала Сөям сине дигән чагыңдан Яратам, яратам бер бәгырем Үзлепләр сине яратам Син алтыным, Син көмешем Кадерлерәк барлык байлыктан Яратам бер бәгырем Үзлепләр сине яратам син алтыным, Син көмешем Кадерлерәк барлык байлыктан Üzülmesin ömürüm jüpleri Ağır sizler etmesin canım Yılma-yılı yüzüngünü күрсәм дә Яктырып китә дөньяларым Яратам, яратам бер бәгырем Үзлепләр сине яратам Син алтыным, Син көмешем Кадерлерәк барлык байлыктан Яратам бер бәгырем Үзлепләр сине яратам син алтыным, Син көмешем Кадерлерәк барлык байлыктан Башкаларга әгәр карасаң да Йөрәгемдә уйный бураннар Шулай өзгәләнеп яшигән Мәхәббәт утында янганнар Яратам бер бәгырем Үзлепләр сине яратам Син алтыным, Син көмешем Кадерлерәк барлык байлыктан Яратам бер бәгырем Үзлепләр сине яратам син алтыным, Син көмешем Кадерлерәк барлык байлыктан Син алтыным, син көмешем Кадерлерәк барлык байлыктан
Дауа дип моңланучы субра пешерергә ярата, әмма күп очракта пешерү теләген башкаручының кәефеннән тора. Аш, пылау, кәеф булганда духовкада берәр нәрсә пешерә алам. Еш кына вакыт җитми. Ул очракта тиз пешә торган әйберләр, мәсәлән, хәләл хинкаль әзерлим дип сөйләде субра. Башкаручының клибын бергәләп карыйк. Карыйк һәм тавышлар юллыйк. Ikibizde yolg'ishdir, ikibizning de bor yolg'ish. Bo'lmasam edi umrimda men bo'sh tovush. Qovushib bo'lmadi balki shunda yozmish. Nega unutolmayman ko'ngilda nega sog'ish. Balki endi biz sening bilan tanishqina. Balki uchrashib bo'lmas bo'lsa yolg'ishqina. Balkilar bo'lsa ozroq bo'lar edi hislar toshqini. Qizg'anishga qarshi qoldi tik yushqini. Jonim deb aytirganda endi bo'lar qiyin. Muhabbat kimgadir shoir, u kimgadir o'yin. Endi kirmas qo'yin ammo sening jili qo'yin. Bu dunyo ko'rmas demak bizning baxit to'yin. Demak shulay yozgan endi, demak shulay kerak. Yaratim deb aytmasam-da seniki edi yurak. Balki qichqirar edim kirib ko'krak. Onasam bilib bo'lmaydi yozmagan demak. Qazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir ming suv kabi qapoq bo'lgan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kibik suygani havo. Qazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir ming suv kabi qapoq bo'lgan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kibik suygani havo. Turdim yonimda motorim. Damli etib yiqloyib et mening ko'z nurim. Uyatasi kelmedi kimi shul sezmi. Xayrli erta de mening botirim. Qo'ydim dardlimning tanni saqlandirdi suv. Yangi kun oldinda kishi bo'laman ming suv. Yonimda siluvim uyanib kela o'lim. Bismillah deb ayt hamma sening yo'ling. Aytgay tezroq namoz yo'qidan xayrliroq. Bu boylik butun dunyo boylig'idan ko'proq. Bizning ishlar ko'p aytgan keyin sen up. Siz yilmaysangiz qolganlari bo'lishi. Tikaliga bu bora tik mening xayolg'ina. İnşallah hayollarim shin borliq qoshqina. Tonish bo'lmasaqda ko'nglim seni sog'ina. Sehrlar sinali meni sening qarashqina. Qazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir ming suv kabi qapoq bo'lgan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kibik suygani havo. Qazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir ming suv kabi qapoq bo'lgan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kibik suygani havo. Qazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir ming suv kabi qapoq bo'lgan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak mening davo. Adamga kerak bo'lgan kibik suygani havo. Илгиз Закиев ашарга бик яхшы пешерә. Моңа ул әнисе һәм апаларыннан өйрәнгән. Башкаручы пешерергә генә түгел, ашарга да ярата. Моны миңа карау белән аңлап була. Бөтен ризыкны да ашый алам. Үземне бер кайчан да тыймыйм. Иң мөһиме тәмле булсын дип уртаклашты Илгиз. Үзгәреш клибы сезгә ошый икән, 10-20 номерна тавышлар юлламый калмагыз. Ә хәзер карыйбыз, дуслар. Thank you.
өлкесінде адашып йөргәндә мин сине очраттым кояштай күкләрдә сиздермим берсенә йөрәгем янса да мин үзем ялгыштым бу тормыш юлында бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөйкелем калдырдың газабын бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөйкелем калдырдың бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөйкелем калдырдың газабын бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөйкелем калдырдың тормышым үзгәрде күмелеп шатлыкка мин кабат уяндым яз керде күңелгә ишетсен бар дөнья гаҗәеп булса да бәхетем язмышым тик минем кулымда бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөйкелем калдырдың газабын бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөйкелем калдырдың газабын бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөйкелем калдырдың газабын бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөйкелем калдырдың мәңгегә сөйкелем калдырдың газабын апрель көнне Казанның Пирамида концертлар залында татар музыкаль телеканалы TMTV премиясы узачак. TMTV тантанасы үзенең провокацион стиленә тугры кала. 100дән артык номинант һәм 40тан артык лауреат җиңүчеләр исемлегендә хит-парад лидерлары, тамашачы мәхәббәтен яулаган иң популяр йолдызлар. Яшьлек тавышында 3нче урынны яулаган җырчыны каршы алыгыз. Кашып йөрсәң дә син, булмый кашып үзеңнән. Сүзләр белән әйтә алмасаң да, яратуын күрәм күзеңнән. Тыңлай йөрәгеңне, ниләр сөйли, ниләр кичерә. Бәлки кем белә. Гашык йөрәкне тыеп булмый, куеп булмый тозакка. Синең җылы карашыңны тоям, булсаң да син миннән еракта. Йөрәгеңне, ниләр
жауап менен барыр сиңа жырларым, йөрәгемнән шыққан көйләремә салынгандыр бүтән моңнарым. Яшермәсин зинһар хисләриңне, бәхетемдер бәлки, кем белә. Бәхетемдер бәлки, кем белә. Дуслар, яраткан җырчыларыгыз һәм җырларыгыз язмышы сезнең кулда. Хит парадыбызда урыннарны сез биргән тавышлар хәл итә. Тавышны ничек бирәсе экраннарда язылган. Бу атнада хит парадыбызның көмеш медаленә ия җырчыны карыйк. Телевизорның тавышын ныграк аш. Яшьлек арта калды, сыгмады күңел. Ашык азапларда булмады түгел. Без кавышмадык, гафу итергән. Бергә булырга язмаган икән. Сез яшәү хәзер авыр бигрәктә. Бергә булмасак та, сине генә йөрәктә. Без кавышмадык, гафу итергән. Бергә булырга язмаган икән. Без кавышмадык,
Руслан һәм Лилия Гавриловлар үзләрен всеядный, ягъни бар нәрсәне дә ашаучы дип атады. Гадәттә ашарга нәрсә бар, шуны ашыйбыз. Сайланып тормыйбыз дип сөйләде Лилия. Әлеге дуэт өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Тавыш бирү тәртибе истә язылган. Менә ул беренче урын хуҗасы сезнең өчен. Бергә булса җиңәр без кыен булган чакларны. Сөндермәбез, сутмабыз, якын хису чакларны. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. күңелеңдәге булганны тик яшермә әйт кенә. Һәр нәрсәнең үз вакыты, көтә белеп көт көнне. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. син әйткәнне мин аңлармын, ышан гына син ышан. Үзең белән йөртмә аны, миңа сөйләп син бушан. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Дуслар, шушы урында яшьлек тавышы хит парадын тәмамлыйбыз. Төгәл бер атнадан кабат очрашырбыз. Әлегә мин Диана Тажетдинова сезнең белән сау булашам. Күрешербез. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.